Жабағат, сіз мені көресіз бе? Көресіз бе? Саламсыздар. Бұл бигрек қызық айбыр екен. Балқырты шоқты прикинь. Мына ішіне кіріп қарайбыз. 90 км/час білән 80 трактор шабап етті. Мақсус Татньюз татар үшін. Не бетені? Ассаламу алейкум жамағат. Июльнің 6-сынан 9-на қадар Экспо көргәзмәләр залында, қырында деп әйтегенде, бүтін Ресей қырқыны уздырыла. Біз әлігі шораны қолдыра алмадық. Бізге де қызық болып кетті. Бүгінгі репортажда бір өзін түгіл. Ол мақсус репортаж. Чөнки мақсуслығы оның нәқ міне сіз һәм біз барыбызда яратып үлгерген тракторшыбыз Василий да аның мақсуслығы. Василий, ассаламу алейкум. Саламсыздар. Мына быйылдагын мен бұл шараға шығып кете алдым. Шоның үшін бик шотмын. Узган ел енді біз мені шақырганнар деп айтайым, колхоздан жібергеннер шушындай тракторларда бізге ярышқа, шушындай қазір быйылға Қытай тракторлар қойганнар. Енді узган ел ымтызлар, шулар белән шундай юк. Бишкәне илеп, артқа шуайтырып круглар ясап жүргән идек. Монда вакытка жүрүп килү идин. Жүрүп килгәндән шуны точно шул урынга утыртырга кирәк. Тегеләй булай дип катнашуыма бик шат булдым. Менә быелдан тагы шушында ук килергә насип булды. Монда инде трактор шоулар да булып узды. Монда шулык ымтызларны көчләттереп килгәннәр, нәрсәләрен алыштырып ясап бетергәннәрдер. 90 км/час белән 80 трактор шабап етте. Безнең бит инде иң каты баса торган 80-38 км/час белән йөри. Әкәмәт тузан басты инде монда. Нинди дә булса техника турында сөйләп җибәрерсең, тегене эшкә өлешләр нәме, кайдан килеп чыгышын, нәрсәләр эчендә барысын. Әйдә, күрәсез менә кайдан ул? Kokmaradan. Kokmara vəkilliği. Мен исігізге генә төшерәм. Бүгінгі хава торышы, ялгышмасам, кояшта да менә. Кояшта дим, күләгәдә 35 градус. Шыдап булмый. Җәмәгать, мин моны ничек аңлатырга да белмим. Без тракторлар ярышында, гомумән мин әлеге шараны үз гомеремдә беренче тапкыр күрәм һәм мин яңадан бала чагыма кайттым. Моны аңлатып булмый, бу бигрәк кызык әйбер икән. Монда барасың. Техника зурайганнан зурая бара. Үзегез аңлагансыздыр. Бу безнең авыл техникасының, заманча авыл техникасының шундый күргәзмәсе инде. Үзегез күрәсез, әйме. Президентыбыз, гафу итегез, рәисебез дә монда йөри, аңа күргәзмәләрдә нәрсәдер күрсәтәләр, аңлаталар. Без вакытында килеп җиттек, гомумән. Без дөрес юлдан йөрибез. 40 көненә дип килгән Сабан туйга эләктек. Сабан туйларыбызның төп бизәкләренең берсе көрәш дип санала. Хәзер инде әлеге бизәк, төп бизәк хәзер 40 көненә күчте дә куйды. Җәмәгать, сез мине күрәсезме? Күрәсезме? Аха, киттекме? Менә яшерен кадрлар. Ана күрәсезме аны ике адамны? Ана берсе түбәтәйдән утыра, ана кыландырган килешән, берсе ана кәпәчтән бейсболка кигән име. Булар гомумән ике адам име көрәштән курка. Ләкин монда ана үз фикерләрен белдергән булалар. Комментарий ясаган булалар инде, име. Имеш. Монда абыйың сөйләп бит инде, ана абыйың сөйлә. Шуңа күрә монда газинер микрофон тоттыңмы, син тотмадыңмы, мәгънә юк. Мәгънә юк. Җәмәгать, быелгы 40 көне башка еллар белән чагыштырганда моны оештыручылар шулай дип әйтә инде. Балкырты шакты. Балкырты шакты, прикинь. Ай-ай-ай. Аграрийлар өчен генә кызык түгел, гомумән шәһәр халкы өчен дә кызык була дип әйттеләр. Менә килешәм. Безнең өчен монда шәһәр халкы өчен монда аерым менә шундый уенчыклар да әзерләп куйдылар. Башлап карыйк. Бу инде просто Кытай тракторы. Үзегез беләсез, Кытайлар бик яхшы иттереп ясый башлады техниканы. Тышкы кыяфәтен любой җирдә күреп белә алабыз. Эштән һәрбер шәһәрдә утырып карый алмый. Узып китә ул, эшен күрә алмыйча калабыз. Шуның өчен менә эшенә кирип карыйбыз. Бик уңай иттереп эшләнгән яшап тора. Комфортно. Карыйлар жесткий пластик. Минем теге гластырыкларында шикелле кожа белән тегеп җибәргәннәргә яшап тора, бөтен сиденьелар, управлениелар бик простой яшап тора тоже. Бөтен нәрсә аңлашыла, гидравлика, менә күренеп тора, гидравлика, скорость переключениелар. Монда компьютерлы счеты бөтен USB белән телевизорны тегеп куйганнар. Монда Кытайлар бер телевизорны шәрләмәннәр. Монда панель калынмагач инде бөтенсен дә әйтеп бетә алмыйм. Монда ясно понятно инде монсы температура. Монсы инде
сәләрке күп бар. Мында инде тахометрлар, тегесе монсы шагарга тиеш, давлениялар шагарга тиеш. Ашыкчы булмагач без моны кабызып карый алмыйбыз. Мында ручниге. Монсы, наверное, я олны куша торган әйбер, Ну, Кытайча язганнар, монда язуы бар. Ну, без Кытайча белмибез бит. Менә монда да шуңа күрә әйтәм бит. Монда бит инде бар, гомда эшләргә тиеш, пердакта эшләргә тиеш. Шуның икесен берсен, шушы бер шәкнең икесенең берсе икесен эшләтә инде дип әйтим. Әлеге трактор белән, бу коронный сорау, әлеге трактор белән ничә полена кончать итеп була? Ничә басу бар инде? Бөтенсен дә кончать итеп булачак моның белән. Менә бик әйбәт кашап тора бу, әйме? Ну, нәрсә дип әйтим, теге әлеге тракторлар үзеңне кончайтса, монсы точно полена кончайт инде. Җәмәгать, ну, шуның белән булган, утырганда шуган дип әйтәләр бит. Без үзебезчә әлеге 40 көнен төшердек. Шуннан да бу бик кызык. Күрмәгән кеше өчен, умман ишеткән өчен, әгәрдән ишеткәнсез, күрмәгәнсез, килеп карагыз. Бер тапкыр килеп карап китергә була. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Эшләмисеңме? Махсус Татньюс татар өчен. Ни бит әле?